Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Илгиз Шәкуров. Еңлек бүгенге яңалыклар турында кыскача. Татарстан президенты эшлекле сәфәр белән Иранда. Сегодня мы как никогда особо друг друга улыбаемся. Очрашуларда ниләр хакында килешенде? Гөлназ Сайфетдинова. Товарларны тиз вакыт içinde һәм күпләп ташырга мөмкинлек бирә. 11 көндә Владивостоктан монда товар килеп җиткәчтем контейнерда. Бик яхшы бер безнең өчен. Владивостоктан контейнерлар ташый торган поездны Казанда Илдар Сафиуллин да каршы алды. Батыр Руханины соңгы юлга озаттылар. 20 ел бергә дуз булдык. Яшел Үзән районының Исакова авылында хәрби операциядә һәлак булган Анатолий Григорьевны җирләделәр. Хушлашу мәрәсеменнән Гөлназ Мирхәлилова. Сугба йөкләренең кешеләргә ташлану очраклары кимеми. Бу проблема бик глобаль. Республикада хуҗасыз этләр мәсьәләсен ничек хәл итәләр? Әлеге сорауга Интилак Саинова ачыклык кертергә тырышты. Татарстан делегациясының Иран Ислам Республикасына эш сәфәре дәвам итә. Ул президент Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә уза. Эш программасы берничә көнгә исәпләнгән һәм вакыйгаларга гаять бай. Берничә провинциянең губернаторлары белән очрашу, предприятиеләргә бару, эшлекле форумнарда катнашу. Россия ислам дөньясы стратегик күз аллау төркеме аша Иран белән хезмәттәшлекне арттыру юллары карала. Товар әйләнешен арттыру, логистика мәсьәләләрен хәл итү, студентлар алмашу. Уртак мөнәсәбәтләрне ныгыту өчен тагын нинди өлкәләрне карыйлар? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Урамда 30 градус иссе мөнәсәбәтләрдә җылы. Бу озаклап күрешүдән үк аңлашыла. Тебриз шәһәренең халыкара аэропортында президентны Иранның Россиядәге вәкиле һәм Көнчыгыш Азәрбайҗан провинциясе җитәкчелеге каршы ала. Постоянные контакты наших руководителей, стратегические наши взгляды по многим вопросам, они позволяют нам работать еще более активно. Икарадагы мөнәсәбәтләр ил төбәкләре өчен хезмәттәшлек үрнәге була ала, ди губернатор. 2009 елда Казан һәм Тебриз шәһәрләре арасында меморандум имзаланган була. Инде бүген төньяк-көньяк халыкара транспорт коридорының мөмкинлекләрен арттыру турында сүз бара. Бу юлга Шулман һәм Идел елгалары буенча республикадагы логистик үзәкләрне кертеп, Каспий диңгезе аша Иран портларына чыгу максаты тора. Самое главное, и туризм, и бизнес, и все не будет работать, если не будет прямых авиарейсов. Логистика, перемещение, если этого не будет, конечно, все это будет такое, не на серьезном, не на большом. Провинциядә логистика буенча уңайлы инфраструктура бар. Бу безгә башка илләр белән сәүдә алып бару өчен бик отышлы. Татарстанда бу мөмкинлекне куллана ала. Президентның Иранга өченче килүе. Мондагы үзгәрешләрне күрәбез, бәялибез, ди Рөстәм Миңнеханов. Көнчыгыш Азәрбайҗан провинциясының эшлекле даирәләре белән очрашуы барышында икътисади мөнәсәбәтләрне ныгыту, яңа элемтәләр урнаштыру турында сүз бара. Большой потенциал для расширения нашего взаимодействия. Я хотел бы озвучить те направления. Прежде всего, это поставка продукции нефтехимических и машиностроительных предприятий республики, развитие связей в инвестиционной и инновационных производственной сфере, в области высоких технологий, судостроения, автомобилестроения. Обращаюсь к вам, активизировать нашу работу как бизнес, представленный Татарстаном в Иране, также и иранский бизнес должен быть представлен Республике Татарстан. Мы создадим все условия. Приглашаем ваше сотрудничество. Тебриз шәһәрендә КАМАЗның стратегик хезмәттәше бар инде. Раш Ходра дизель компаниясендә йөк машиналары ясыйлар. КАМАЗлар, җиңел йөк машиналары, микроавтобуслар җыялар. Рөстәм Миңнеханов цехларда эш барышы белән танышты. КАМАЗның яңа төрләрен карадылар. Иран ягы кызыксына, югары сыйфатлы продукция һәм ышанычлы хезмәттәшләрне бәялибез, ди губернатор. Очрашулар вакытында Татарстанда Иранның вәкиллеген булдыру тәкъдиме яңгырады. В каждой провинции губернатор настроен на то, чтобы... Губернаторлар Казанда үзләренең вәкиллеген булдыру өчен вәкилләр җибәрергә әзер. Без уртак максатларны күз уңында тотып эшлибез икән, бу ике як өчен дә бик мөһим. Президент Тебриз шәһәрендә кондитер фабрикасында да булды. Баллы продукцияны Татарстанга китертү мөмкинлеген карадылар. Тагын бер мәсьәлә студентлар алмашу. Хәзер Татарстанда Ираннан 750 студент укый, алар артырга мөмкин.
Гүлназ Сайфетдинова, Дина Газалиева, Александр Гирашов, Яңа Гасыр каналы. Соңырақ Татарстан делегациясы Гүлстан провинциясындагы Гарган шәһәренә юл алды. Бердә Гүлстан Татарстан дип аталган түгәрәк өстәл оештырылды. Россия-Иран хезмәттәшлеге кысаларында Татарстан белән дә элемтәләр ныгый. Рөстәм Миңнеханов бүген нефть химиясе һәм машина төзелеше продукциясе буенча хезмәттәшлеккә тукталды. Башка яңалыкларга Яшел Үзән районының Исакова авылында Украинадагы хәрби операциядә һәлак булган рухани Анатолий Григорьев белән хушлаштылар. Ул 19 ел бу авылдагы Богоявление храмында эшләгән, августта Олга батальоны составында Украинага китә. Анда безнең егетләргә рухи ярдәм күрсәткән. Мәрхүмне соңгы юлга озатырга йөзләгән кеше килде. Кем өчендер ул остаз, кем өчендер дингә юл ачкан кеше, кемгәдер гаилә корганда төп киңәш бирүче була. Яхшы күңелле шәхес турында якты хатирәләр. Хушлашу мәрәсимендә хәрби гадәт буенча автоматтан аталар, ширкәүдә шаңда суктылар. Махсус операциядә һәлак булган рухани Анатолий Григорьевны соңгы юлга озатырга йөзләгән кеше җыелган. Анатолий Григорьевның әнисе дә биредә, руханиның хатыны һәм 4 баласы калды. Туганнары, якын кешеләре күз яшьләрен тыя алмый. Анатолий дин буенча да, тормышта да чын остаз һәм таяныч иде диләр. Своим примером всегда все показывал. Бу хәлгә ышанып та булмый. Ул мине дин кануннары белән таныштырды, дуга кылырга өйрәтте. Без балачактан бик тату булып үстек. Сүзгә килгәнне хәтерләмим. Был самым хорошим братом, самым лучшим. Ул чын терәк киңәшче иде. Безнең таянычыбыз булды, аннан башка авыр булыр. Анатолий Григорьевка 45 яшь булган, Украинага контракт нигезендә үзе теләп киткән. Башта хәрби өйрәнүләр узган. Махсус операциягә кушылгач, көчле атыш астында кала. Анда җитди яраланып һәлак була. Он пошел туда, это был его осознанный выбор. Ул үзе теләп махсус операциягә китте, аның шундый кыю адымы батырлык билгесе. Бүген без аны соңгы юлга озатабыз. Гаиләсенең, якыннарының кайгысын уртаклашабыз. Анатолий Григорьев Чувашиядә туган, тракторда эшләгән, диңгез буе гаскәрләрендә хезмәт иткән. Аннан соң Казанга күченеп килә һәм дин юлын сайлый. Исакова авылындагы Богоявление храмында эшли. Аны торгызу өчен күп көч куя. Был человек любящий людей. Зур ихтирамга лаеклы шәхес идем. Ул үз куллары белән шушы Исакова авылындагы ширкәүне төзекләндерде. Аңа җан өрде дияргә була. Монда кешеләр күпләп килә башлады. Анатолий Григорьев җәмәгать эшчәнлеге белән дә шөгыльләнгән. Халык аның вәгазьләрен яратып тыңлый. Балалар һәм яшьләргә дә үгет-нәсихәт биргән. 1,5 года где-то мы знакомы с отцом Анатолием. Он сразу произвел впечатление такого, знаешь, какого-то конкретного. Мин аның белән ел ярым элек танышкан идем. Син чыннан да диңгез буенда хезмәт иттеңме дип сорадым. Әйе дип ул миңа рухани киеме астындагы тельняшкасын күрсәтте. Бик ышанычлы, яхшы кеше иде. Безнең өчен бу бик зур югалту. Ул безнең күңелдә менә шундый энергичный, бик активный кеше иде. Ул священнослужитель булса да, безнең бөтен эшләрдә катнаша торган иде. 20 ел бергә дус булдык. Һәрвакыт парадта катнаштык. Мәктәпләрдә, соревнованиедә бергә булдык. Бик әйбәт дус кешесе булды. Мин гаиләдә булдым, ул да Кызыл Байракта булды. Анатолий Григорьев рухына Казан епархиясенең барлык ибадәтханәләрендә дуга кылдылар. Мәрхүмне Исакова авылындагы ширкәү янында җирләделәр. Гөлназ Мирхәлилова, Илдар Сафиуллин, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Узган елларда шулай ук Питрәч районында да Украинадагы хәрби операциядә һәлак булган 53 яшьлек Николай Савельев белән хушлаштылар. Запастагы сержант Барс отряды составында Украинага 26 августта китә. Николай Савельевның хатыны һәм кечкенә баласы калды. Бөгелмәдә исә махсус хәрби операциядә һәлак булган 26 яшьлек Владислав Вавиловны соңгы юлга озаттылар. Ул август аеннан Олга батальонында хезмәт иткән. Владиславның хатыны һәм кечкенә кызы калган. Бүген Казанда Владивостоктан килүче контейнерлы беренче поездны тантаналы төстә каршы алдылар. Ул безгә Кытай, Көньяк Корея, Малайзия һәм Азияның башка илләреннән зур күләмдә товар китерде. Поездагы 39 вагонда 85 контейнер бар. Әлеге поездны 6 сентябрьдә Көнчыгыш икътисади форумы вакытында Рөстәм Миңнеханов Владивостоктан Казанга озаткан иде. Президентның берничә тапкыр әйткәне бар. Товар ташуның мондый юлы икътисад өчен бик җитди адым. Ул Татарстан һәм Идел буе төбәкләрендәге күп кенә тармакларны мөһим продукция белән тиз арада тәэмин итү мөмкинлеге бирә. Беренче поездны Илдар Сафиуллин каршы алды.
Тоқтар алдынан поезд бик салмак кына хәрәкәтләнсә дә, әлеге тимер юл техникасы зур күләмдәге товарларны тиз һәм билгеләнгән вакытка Казанга китереп җиткерде. Башкаланың Тихорецкий урамындагы станциядә истәлекле вакыйга. Контейнерлар ташый торган әлеге поезд 6 сентябрь көнне Владивостоктан кузгалып киткән иде. Һәм 11 көн эчендә 6000 километрга якын юл үтеп, ул Казанга килеп җитте. Товарларны күпләп һәм тиз ташый торган әлеге алым икътисад үсешенә һичшиксез уңай йогынты ясаячак ди белгечләр. Әлеге поездагы 39 вагонга 85 контейнер урнаштырылган. Аларда Азия илләрендә җитештерелгән көн күреш кирәк яраклары маркетплейсларда сатыла торган товарлар алып килделәр. Владивостокка киткәндә Татарстан сәнәгать оешмаларында җитештерелгән продукция төяп җибәрәчәкләр. Бу беренче чиратта машина төзелеше тармагы өчен товарлар һәм нефть химиясе продукциясе. Әлеге поездны 6 сентябрьдә көн чыгыш икътисади форум кысаларында президент Рөстәм Миңнеханов катнашында озатканнар иде. Күп товарлар, беләсездер инде, безнең бүгін Мәскәү яугына түгел, көн яугына түгел, көн чыгыш яугына таба барачак. Шуның өчен беренчедән монда пустой пробег юк, Мәскәү яугына. Сразу Казанга килеп, шушы контейнерлар Казаннан инде безнең күрше территорияларга да тарала торган була. Шуннан башка күрше территориялардан җыелган әйберләр, товарлар шушында җыелышып контейнер поезд белән Владивосток ягына китәтергән була. Бу безнең эшмәкәрләр өчен бик мөһим, алар чит ил базарына чыга алачак дигән сүз. Товарлар Владивостоктан көн чыгыш илләренә китәчәк. Татарстан икътисады үсеше өчен яңа мөмкинлек барлыкка килә. Элек продукция Санкт-Петербург, Мәскәү аша кайтарылса, хәзер юл кыскара. Без бу эшне былтыр җәй көне башлаган идек. Һәр атна сайын безнең тутырып, без бер поезд җибәрә идек. Алабуга зонасыннан. Инде менә хәзер бу Майерс компаниясе киткәч, Рәсәйдән менә без инде башка компанияләр белән дә шул диалогны дәвам иттек. Менә Феска компаниясе беренчеләрдән булып, үзләренең поездларын менә безгә җибәрде. Туры юлдан товар тизрәк килеп җитә, юл чыгымнарда кимей. Белгечләр әйткәнчә, продукция ташу бәясе 25%-ка кимей. Компания «Российские железные дороги» выдержала... Россия тимир юллары компаниясе поездга төялгән йөкне сөйләшенгән вакытка шушы урынга китереп җиткерде. Бу товарларны Татарстан буенча таратачаклар, Самарага да алып китәчәкләр. И для прилегающих, так скажем, субъектов. Эш расписание буенча бара, товар кабул итүчеләр алдан белеп планлаштырып көтеп тора. Әлбәттә, бу сәнәгатьтәге эшчәнлеккә дә уңай йогынты ясый. Четкая предсказуемость, прогнозируемость рейсов. Поезд даими рәвештә 2 атнага бер мәртәбә Владивостоктан Казанга йөриячәк. Тихорецкий урамындагы станциядән товарларны йөк машиналары белән башка төбәкләргә ташу мөмкинлеге дә бар. Алга таба поездны атнага бер мәртәбә йөртә башларга ниятлибез. Белгечләр фикеренчә, Казан илдәге иң зур товар тарату үзәгенә әверелергә мөмкин. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Түбән Кама белән Биектауга яңа башлыклар билгеләнде. Аларны район сессияләре утырышында сайладылар. Түбән Камада шәһәр мэры һәм район башлыгы вазифаларына бер тавыштан 48 яшьлек Рамил Муллинны билгеләделәр. Моңарчы ул 1 ел башкарма комитет җитәкчесе булып эшләде. Биектау районы башлыгы итеп 44 яшьлек Рауил Хисаметдинов сайланды. Ул башта Апас районын, аннары Биектау башкарма комитетын җитәкләде. Бүтін бистәгә бердән бер балалар мәйданчыгыннан да колак кагарга мөмкин без. Редакциягә Казанның зур дәрвишләр бистәсе халкы мөрәҗәгать итте. Сүзләренә караганда, дистә еллар буе балалар уйнаган мәйданчыкны шәхси затка сатканнар. Ул анда төзелеш башлаган. Мәйданчыкны грант акчасына төзеткән булганнар. Җирнең законлы сатылуына шикләнәләр. 827 квадрат метрлы мәйдан ничек физик зат кулына күчкән. Хәзер балаларга кайда уйнарга? Хәлгә Рания Абдрахманова ачыклык кертергә тырышты. Большой Дербышка бик балалар күп, бер детская площадка, и шуны да хәзер бетергә киләләр, нишләргә. Монда Руфина Койчның элек 2 оныгы уйнарга йөргән, хәзер төзелеш бара. Төзү башланды да, шуңа күрә бөтен балалар баставать итте инде. Элек нәрсә иде әлеге йорт урынында? Анда детская площадка. Әлеге балалар мәйданчыгын бистә халкы 2016 елда тәртипкә китерә. Зур дәрвишләр җирлеге Татарстанның иң яхшы территория иҗтимагый үзидарәсе бәйгесендә җиңеп чыга. Грант акчасына ясыйлар. Мы вообще не знали. Без бу урынның балалар мәйданчыгы буларак рәсмиләштерелмәгәнен белмәдек тә. Мин монда 44 ел яшим. Шушы вакыт эчендә анда гел балалар өчен мәйданчык булды. Яңа җиһазларны да район хакимияте вәкилләре үзләре килеп урнаштырды. Алар аның шәхси участокка куелганын белмәде микән? Она вот была до тех границ. Балалар мәйданчыгы әнәтеге шитәнгә кадәр иде. Хәзер бу җир участогын аукцион аша сатканнар икән. Безнең тау, комлык, таганнарны алып аттылар. Бит балалар мәйданчыгы төзегәндә
әйтүләренчә, ул участок беркемнеке дә түгел иде. Вот эти все горки, песочницы, качели. Все получилось у нас под снос. Җирле халык сүзенә караганда район хакимияте вәкилләре мәйданчыкны әйләндереп алып агачларда утырткан. Хәзер алары да участок белән бергә шәхси затка күчте диләр. Быел яңа хуҗа биредә эш башлый. Хәзер конструкцияләр инде сүтеп алынып башка җиргә күчерелгән. Нигезе салынган, катырылган койма кыралар. Нас возмущает то, что на данной территории начали размещать дом. Бу территорияда йорт төзүчеләргә без каршы, алар бит хәтта халык белән фикерләшеп тә тормады. Килделәр дә балалар мәйданчыгы булган урында төзелеш башладылар. Дистә еллар буе буш торган урынга кем хуҗа булган? Ни өчен балалар өчен җайланмалар урнаштырганда беркем дә бу җирләрнең торак төзелеше өчен сатылырга тиешлеген әйтмәгән. Әлеге сорауларны халык район хакимиятенә дә, шәһәрнең җир милке мөнәсәбәтләре комитетына да юллый. Алар булай дип җавап бирә. Кооператив урамындагы 827 квадрат метрлы жер участогы шәхси торак төзелеш өчен Казан башкарма комитетының 2729 номерлы күрсәтмәсе нигезендә формалашты. Кадастр исәбенә ул 20 елның 20 мартында куелган. Муниципаль жер контроле уздырган тикшерү акты буенча әлеге жер участогында төзелеш кырылмалары булмаган. Онда балалар таганы һәм турник булу ул рәсми җиһазландырылган балалар мәйданчыгы дигән сүз түгел. Балалар мәйданчыгы элек урнашкан участокка алмашка җирле халыкка шушы урынны тәкъдим итәләр. Ул Бөек Ватан сугышында һәлак булучыларга багышланган мемориал урнашкан урын. Әмма әлеге территория ташландык, биредә кычыткан, агачлар үсеп утыра, шүп-чар ята. Балалар мәйданчыгы монда булса, бәлки аны төзекләндерерләр дә иде. Әмма җирле халык әлеге фикер белән килешми. В 75 году вот ее построили. Бу мемориалны 1975 елда ясадылар. Анда зур дәрвишләр бистәсеннән сугышка китеп әйләнеп кайталмаучыларның фамилиялары язылган. Мондый изге урынга балалар уенчыклары куярга ярамый. Хәлак булучылар хәтере сакланырга тиеш. Күңел ачу урыны белән искә алу урынын бутарга ярамый. Не нужно путать вот эти детские площадки, увеселительные. Совет районында әйтүләренчә, балалар мәйданчыгы өчен халыкка 3 урын тәкъдим ителгән. Алар үзләре мәйданчыкны хәзерге территориядә калдыру яклы. В настоящее время администрация района. Хәзерге вакытта район хакимияте җир милке мөнәсәбәтләре комитетына гариза җибәрде. Ике участокны, берсе мемориал янындагы, икенчесе хәзер кече архитектура формалар торган урынны резервка алырга сорадык. Бу алар өченче затларга сатылмасын өчен кирәк. Әлеге таган турникларның бер өлешен төзекләндерергә җибәрдек. Ул урында өстәмә ут баганаларда куярга телибез. Зур дәрвишләр бистәсендә яшәүчеләр кул кушырып утырырга җыенмый. Участокның законлы рәвештә сатылган микәнен ачыклау өчен алар прокуратурага хат юллаган. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Казан мэры Илсур Метшин башкаланың водоканал шелтәрләрен тишек иләк белән чагыштырды. Аларны төзекләндерү өчен махсус федераль программа кабул итәргә кирәк ди ул. Узган атнада 3нче төньяк коллекторның Чистай урамындагы бер өлеше ишелеп төшә. Илсур Метшин әйткәнчә, аны төзекләндерү өчен 6 миллиард сум акча кирәк. Мондый зур суммага ремонт эшләре алып барганда федераль программадан башка булмый ди ул. Казанда сукбаятлар саны соңгы 1 елда 1000 ярымга кимегән, әмма аларның кешеләргә ташлану очраклары кимеми. Бүген бу хакта башкала мэриясендә хәбәр иттеләр. 2 ел эчендә 7000дән артык хуҗасыз этне тотканнар. Аларны стерильләштереп, вакцина ясап, янәдән шәһәргә җибәрәләр. Ләкин бу проблеманы тулысынча хәл итми. Шәһәр җитәкчелеге законга үзгәреш кертергә тәкъдим итә. Алар урамда хуҗалы этләр хуҗасызларына караганда ешрак ташлана дип саный. Шуңа күрә хуҗаларга этләрен рәсми рәвештә теркәргә кирәк дигән тәкъдим белән чыгалар. Хәзерге вакытта безнең белән психологлар эшли. Эльмира Фатыйхова кызына эт ташланган көнне хәзер куркыныч төш дип искә ала. Бер ай элек Кукмарада балалар мәйданчыгында уйнап утырган кичкенә Азалияны эт талада, уланың битен йырта, нәтиҗәдә күзләре шешә, тирән яралар кала. Аның белән хәзер психологлар шөгыльләнә. Ярты елдан соң пластик операция булачак. Дөресен генә әйткәндә, курку бик каты. Урамга чыгырга да, үзе генә калырга да бер бүлмәдә бик курка. Бу проблема бик глобаль. Этләрне чипировать итү, стерильләштерү генә түгел, алар өчен ниндидер шартлар булырга тиеш дип уйлыйм.
Хәзер балаларны мәйданчыкларда үзләрен генә калдыру да куркыныч ди аларның ата-аналары. Узган ел Башкалада сукбай этләрнең саны 6000-нән дә артып киткән булса, быел 4900 хуҗасыз 4 аяклыны исәпләп чыгарганнар. Ләкин этләрнең кешеләргә ташлану очраклары әле һаман да кимеми. Шулай ел башыннан республика клиник хастаханәсенә 117 мөрәҗәгать кабул иткәннәр. Шулай ук балалар клиник хастаханәсенә дә 460 очрак теркәлгән. Номер вообще мы нашли вот в кустах под деревом. Кешеләргә генә түгел, машиналарга да ташланалар. Бу узган атнада Яшел Үзәндә булган хәл. Бер көтү этләр балалар сырхауханәсе мөдире автомобиленә зыян китерә. Сфотографировав все эти повреждения, Этләр киткәч, машинамдагы эзләрне төшереп алдым да янәдән хастаханәгә кердем. Алар янәдән килгәннәр. Машинамның бамперын бөтенләй кубарып алдылар. Якында бара торган түгел, полиция хезмәткәрләре килгәнче берничә тапкыр шулай булды. Бу бүген генә барлыкка килгән проблема түгел ди җитәкчеләр. Башкалада Казанда ташландык хайваннар юк дигән программа эшли. Аның нигезендә этләрне приютларга урнаштыралар, кешеләр кулына тапшыралар. Шулай бу елны Казанда 300-гә якын 4 аяклыны хуҗалык иткәннәр. Башкарма комитет сукбай этләрне контрольдә тоту өчен зооүзәк оешмасы белән төзелгән контракт нигезендә эшли. Әмма алар хуҗасыз этләрне тота, стерильләштерә, вакцина ясыйлар һәм элекке урынына кире кайтара. Бик усалларны исәпкә алмаганда, алар приютта кала. Нам помогают законодатели. Без кайбер кануннарга төзәтмәләр кертәбез, яңа программаларны тормышка ашырабыз. Хайваннарны теркәү бик тә мөһим. Моны 4 аяклыларның хуҗалары аңларга тиеш. Кешеләргә сукбай этләр генә ташланмый, хуҗалары яннарында булып та этләр кешеләрне талаган очраклар шактый. 2019 елдан гамәлгә кергән федераль закон буенча сукбай этләрне ату тыела, шуңа күрә берәүләр этләрне бүре кебек күрә һәм аларны приютлардан җибәрмәскә кирәк дип саный. Икенчеләре исә алар белән уртак тел табу яклы. Килеп чыкты да, килде, жарым чүл калды. Ярый машина килеп чыкты да, аның артыннан чапты, мин тизрәк киттем. Бик куркыныч, балалар мәктәпкә йөргәндә дә шундый куркыныч. Приютлар кирәк, стерилизовать кирәк. Хуҗасыз этләрне тоту, стерильләштерү буенча эшләр әле башлангыч этапта гына ди шәһәр җитәкчелеге. Программа 5 елга исәпләнгән. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Зыйдинов, Яңа Гасыр каналы. Түгелмәгән шуп өчен меңләгән сумга түләү кәгазьләре килгән Лаеш районы Зимняя Горка авылы халкына карата кылынган гаделсезлеккә Татарстанның тарифлар буенча дәүләт комитеты каршы чыкты. Четерекле хәл турында бүген Реальное время интернет газетасы яза. Синоптиклар һава торышы үзгәрүе турында кисәтә. Бүген кыска вакытлы яңгырлар айрым районнарда яшен, көчле җил иде. Көн үзәгендә 20-25, көнчыгыш районнарда 28 градуска кадәр җылы булды. Гидрометеорология үзәге хәбәр иткәнчә, иртәгә республика аша салкын атмосфера фронтлары узачак. Секундына 20 метр тизлектә җил булуы ихтимал. Яшенле яңгырлар явачак. Көндез температура 16-21, кичен 9-14 градус. Бу атна гомумән явым төшемле булачак. Татарстанда гышыр садакасын җыю дәвам итә. Гышыр хәернең бер төре, һәр мөселман бакчасыннан җыеп алынган уңышның 10-1 өлешен мохтаҗларга таратырга тиеш. Бүген 2 тонна азык-төлекне Зәкат хәйрия фондына Әлки районыннан алып килделәр. Арча, Алексеевск районнары да изгәшкә үз өлешен керткән. Аз керемлеләр өчен берничә көндә 6 тонна бәрәңге, кишер кәбестә чөгендер җыйганнар. Мохтаҗларга ярдәм күрсәтергә теләүче кешеләргә кая мөрәҗәгать итәргә? Алия Сабирова аңлатыр. Уңыр җыелды, гышыр садакасын бирер вакыт җитте. Бүген иртәдән үк Казанга Әлки районыннан азык-төлек китерделәр. 2 тонна яшелчәне Абдул Салман, Бибайчаллы, Карга авыллары халкы тапшырган. Аны мохтаҗларга тараталар. Бәрәңге бирәләр инде берәр капчык, 2 гаиләгә дә. Күп балалы гаиләләргә булышалар. Рәхмәтле, рәхмәт инде. Ходай Тәгаләгә рәхмәт. Бу гаиләгә име? Кабак алдыгызмы? Кабак. Гышыр садакасын Зәкат хәйрия фондына Арча, Алексеевск районнарында тапшырган. Бәрәңге, кишер, суган, чигендер, алма, 6 тоннага якын азык-төлек иләшкәннәр. Бу исә 100дән артык гаилә җиләк-җимеш һәм яшелчә белән тәэмин ителгән дигән сүз. Тонна ярым инде ул якынча 35-40 гаиләгә. Якынча бер капчык 40 килограмм була инде. Шул мохтаҗ гаиләләр күбесенчә инде олы яшьтәге абый-апалар, күп балалы гаиләләр. Мохтаҗларга теләгән һәркем ярдәм итә ала, аның өчен җыйган уңышның бер өлешен район яки шәһәр мәчетләренә тапшырырга кирәк. Кайсы районнар инде актив рәвештә җыялар, авыллардан һәм инде безгә мөхтәсибәтләр шулай итеп җибәрәләр. Зәкат фондына үзләре дә төрле мәдрәсәләргә юнәлтәләр шулай итеп. Көз көне бу эш бик актив алып барыла инде. Лаеш районнарында, башка районнарда алып киләбез дип әйттеләр. Аз кремлеләр өчен азык-төлекне 5нче ел рәттән Татарстанның барлык мөхтәсибәтләрендә җыялар. Узган ел
600 тоннага якын ризык иләшкәннәр. Гышыр көне гадәттә сентябрьнең соңгы шимбәсендә була, быел ул 24-нә туры килә. Олия Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Атнаның беренче көне шундый яңалыклар алып килде. Тапшыруыбыз ахырында көзге моллык һәм матурлыкны тәкъдим итәбез. Бакчалар патшасы булган алмаларны операторыбыз Игорь Романов төшереп кайтты. Казан читендәге участокларда аларның балланган мәле. Исән-имин булыйк. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. ЖК «Светлая долина». Квартиры в Казани с парком и набережной вдоль реки для неспешных прогулок и активного отдыха. Акбарсдом. Дом там, где мы. Казанский цирк представляет впервые в Казани цирковой мюзикл «Аладдин». Количество спектаклей ограничено. Купил – кэшбэк. Купил – кэшбэк. С дебетовой карты «Мир» Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Дуслар, зур яңалык! Яңа Казан шәһәр филармониясе 2нче сезонын ача. Яңа музыкаль спектакльләр, яңа концертлар, яңа яшь җырчылар иҗаты һәм Казан бию ансамбле биюләреннән торган бай программа. 29 сентябрь 19 сәгатьтә Шулпан мәдәният үзәге, билетлар кассада һәм Кассир.ру сайтында 6+. В клинике «Глазная хирургия расческов». Мировой стандарт лечения катаракты. Операция – ответственный шаг. Требуется консультация хорошего специалиста. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмат. Аверсбанкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә. Һәм бушлай исәп-хисап счеты ачырга халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юане, Казахстан теңгелары белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Җәйдән көзгә күчү бик кискен булды. Ләкин сентябрьдә безгә матур көннәрен бүләк итәргә әзер. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көн чыгыш Бөгелмә, Баулы Азнакайда алмашынучан болытлы һава урыны белән яңгыр 17 градуска кадәр. Төньяк-көн чыгыш Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада көндез явым-төшемнәр көтелә 20 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы, уртача 19 градус. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава төнлә урыны белән яңгыр көтелә 19 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә аязучан болытлы һава 18 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта аязучан болытлы һава 20 градуска кадәр. Чәршәмбе һава салкын булачак дип фаразлана. Урыны белән яңгырлар көтелә. Сезнең өчен мәгълүмат. Кан әйләнешен яхшырту сыйфаты булганга, Санчи бөтен организмга уңай йогытны ясый. Энергия бирә, йокыны җайлый, баш авыртуын һәм хроник авыруларны бетерә, хәл кертә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган, юкка гына аны Кытай медицинаның хәзинәсе димиләр. 2022 елның 20 сентябрендә Фармленд аптекаларында Санчига 20% ташлама. Сайты sanchi.rf
Яхшы протез читтә торсын. Без буны хәтта некроз стадиясендә дә торгызырга сәләтлебез. Операциясыз бортик бер укол ярдәмендә. Хәзер үк доктор Ос медицина үзәгенә ярты бәясенә кабул итүгә языл. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 14 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава уртача 20 градус. Җил көньяк батыштан атмосфера басымы терекемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 64%. Җирнең магнит кырытыныч үзенчәлекле булу, башкалардан аерылып тору, күзләреңнең сәламәтлеген кайгырту. Җиңел. Сентябрь буе Корт оптика салоннарында кояштан саклаучы күзлекләргә һәм оправаларга 50% ташлама. Корт оптика сезнең күз күремен кайгырта. Надоело щуриться и напрягать глаза? Выход есть. Весь сентябрь очки для зрения на заказ всего за 1190 рублей. Корт оптика.